уходим. Все на партах оставляем, ничего с собой не берем. 5-нче мәктәпнең 2-нче сыйныф укучылары өчен рус теле дәресе янгын сигналы тавышлары белән үзелә. Укытучылар бүлмәсендә ут чыгуы турында хәбәр кабатланып тора, дәресләр өзелә, сыйныф җитәкчеләрен укучыларны урамга куркынычсыз урынга чыгарга өндиләр. Хәлакәт урынына 88-нче янгын коткару части килә. Санаулы минутлар эчендә барысы да куркыныч янаган бинадан ишек алдына чыгып тезеләләр. Огнетушители у нас во всех положенных местах огнетушители есть. Также еще есть в охране, где у нас вахта. Направление к эвакуационным выходам. Зелеными стрелочками они указаны. Мондый тикшерүнең максаты уку йортларында балалар иминлеген тәэмин итү, аларны янгын куркынычсызлыгына өйрәтү, кагыйдәләрне әле генә җәйге каникулдан килгән балаларның тагын бер тапкыр исләренә төшерү бик мөһим. Звучала тревога, и мы вышли дружно из класса и построились. Ничего не испугались, потому что мы знаем, что нужно делать в таких ситуациях. Эвакуация буенча өйрәнүләр һәр мәктәптә һәм балалар бакчаларында уздырыла. Балаларның гадәттән тыш хәлләр килеп чыкканда эш итү алымнарын тикшерәләр. На территории Заинского муниципального района проходит пожарно-профилактическая операция «Школа», цель которой является, получается, это обучение детей мерам пожарной безопасности, проводятся инструктажи с преподавательским составом, а также с персоналом учебных заведений. В целом готовность у всех на высоком уровне. Эвакуация өйрәнүләре югары бәяләнде, бу уңайдан тиешле әзерлек күрелгән. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.